Ey dostlar, bizning topshiriqni qaragandan so'ng bir gina kishi bo'lsa da sport bilan shug'ullana boshlaydi. Salom dostlar, efirda o'ymoq topshiriq hammaning olib borishsa, men Firuza. Mana bugungi topshiriq bizning nindi bolalar qatnashar ekan, qaysi kishilar bizning sportni sevar ekan, bek tezdan bilamiz. Bolalar keligiz mana. Mana ular bizning kelib tashitdilar. Nechuk kayflar? Evet. Sizniki nechuk? Evet. Aybat, shapmi? O'zingizning komanda ismlarini xotirlaysizmi hali? Aydagiz isga tushirib ketamiz. Sizning komanda ismi? Shayan balalar. A sizniki? Tatar yigitlar. Amina bizning topshirig'imizning ismi o'ymoq. Ham biz uni boshlaymiz. Aydagiz ketdik, olg'a. Mana shulay oshiq-mo'shog'ina birinchi turimizga kelib yetdik. Aydagiz hali boshda so'ylab olaylik. Endi bizning turimizda o'yin bo'lishar ekan. Boshda biz. Sizmi? Ayda so'yla olaysa. Нәрсә дип язылган? Basketbol. Basketbol дип язылган. Аңлашылды, әйдәгез хәзер үзегезнең командагыздан кем безнең яхшы баскетбол уйнаучы булган кешене сайлап алыгыз. Сөйләшегез. Булдымы? Кемне сайладыгыз? Кәримне. Кәрим. Нигә Кәримне? Мин баскетбол уйнарга яратам һәм бик яхшы уйныйм. Бик яхшы уйныйсың. Хәзер тикшеребез сезнең командадан. Ранель. Ранель. Охо, безнең хәзер егетләр каршы көрәшәчәк. Ни өчен катнашасың? Чөнки мин баскетбол уйнарга яратам һәм баскетбол белән шөгыльләнәм. Шөгыльләнәсеңме? Әллә менә шундый теге профессиональ рәвештә? Бик ярата. Яралысы сиңа уңышлар теләп калабыз. Хәзер кем беренче башлый? Сезме? Сез шаян балалар шаянлашалар әле. Мин хәзер Ранелнең күзләрен бәйләячәкмен һәм синең максатың күзләрен йомып килеш, кәрҗингә тупны 5 тапкыр салырга кирәк булачак. Бик авыр күренә әлбәттә инде кагыйдәләрне тыңлаганнан соң, ләкин сиңа командаң ярдәм итәчәк. Алар сине күчерәчәкләр, кулыңны бирәчәкләр, тупны кулыңа китереп бирәчәкләр, шулай итеп җайлы итеп уйнаячакбыз. Аңлашылдымы? 3 2 1 киттек. Әлеге уен безнең Ранель өчен бик файдалы булыр дип уйлыйбыз, чөнки инде барыбырда күрмичә дә тупны кәрҗингә салырга өйрәнергә кирәк. Кызлар, сез урыннан күчә аласыз. Болды, берәү керде, тагын 4 генә калды. О. Икәү булды, әйдә тагын 3 генә калды. Ул бит сезне күрми, карагыз әле. Болды, афәрин, карагыз әле. Тагын 2 тапкыр гына кертәсе калдыран әле. Ох. Менә бит яшерен кешеләр ачыла башлады һәм вакытны туктаттым. Афәрин, Ранель, күзеңне сал кил монда. Ничек сиңа кызлар ярдәм иттеме? Юк. Хәзер монда улыс телендә исә разборкалар башлана. Кызларыбыз Ранель курыкма, мин сине яклармын. Мин барысын да күрдем. Хәзер әйдәгез тикшереп карыйк әле көндәш команда ничек итеп йөреп чыгар. 1 2 3 киттек, вакытны куштык. Өйрәтегез аңа, ничек ыргытырга кирәк, ул бит берни дә күрми. Аха, Фәрин 1 тапкыр керде. 2 булды. Әздән генә кермичә калды. 3 4 Әйдәгез якынгарак карыйк әле, бу аны күрәб ахрысы нидә булса, юкмы?
вакытны туктаттым. Вакытка карасак, инде сезнең вакытыгыз көндәш команданы караганда тизрәк булды. Аларның инде 2 минуттан арткан булса, сезнең инде 58 секунд кына булды. Әйе, менә шулай шаккатабыз. Әйшныкта да шундый шаккату белән без инде 2нче турга йөгерәбез. Киттек алга. Менә шулай әкрен генә 2нче турга килеп тә җиттек. Бу ел инде безнең шаян балалар уенны сайлаячак. Кайда нинди уен уйныйбыз икән? Нәрсә дилгән? Крестики, нолики. Аңлашылды. Димәк, без хәзер сезнең белән крестик һәм нолик уенын уйнаячакбыз. Әйдәгез, командагыздан бер кешене сайлап алыгыз. Кем безнең яхшы итеп сыза һәм уйный белә икән? Булдыгызмы? Әлеге уенны монда куеп торамын. Кемне сайладыгыз? Без сайладык Адилене. Адилә, нигә сине сайладылар? Чөнки мин ул уенны бик яратам. Күбрәк җиңәсеңме, җиңеләсеңме? Белмим, Аллаһ Тәгалә булышыр. Әйдә, карарбыз. Сездән кем катнаша? Мине сайладылар. Сине сайладылар? Әйе. Нигә сине сайладылар? Чөнки мин әйбәт торак уйныйм. Бетрәк уйнасың. Сиңа көндәш команда егетләр катнаша. Әзерме син? Хәзер булсаң, әйдә кил монда биргәрәк, якынгарак. Уйныйбыз 3 тапкыр. Кем 3 тапкыр җиңә, шуның командасы инде җиңгән булачак. Башладык. Карагыз әле, безнең шаян балаларыбыз шаян гына иттереп үзенең кесәсенә бер бал өстәп тә куйды. Менә кем күргән бит аны шулай килеп чыгасын? Самот тизрәк куйган нәрсә үзгәрә. Алар бит шулай әкрен генә уйныйлар. Юк, әле уйны дәвам итәбез. Чөнки әле тагын безнең мөмкинчелек бар иде һәм инде 2нче тапкыр безнең шаян балалар җиңеп тә куйды. Башлыйбыз. Бу ел инде безне күреп калды. Нишәдә кирәк икәнне? Һәм шулай итеп безне шаян балалар шаян гына итеп шаяра үзенең кесәсенә бер балны өстәп тә куйды. Син чынлап та уйнарга яратасың, ахырсы шулай бит. Әйе. Шулай итеп егетләрне һәрвакыт җиңәсеңме? Белмим. Белмисеңме? Карагыз әле, сиңа чынлап та Аллаһ Тәгалә булышта ахырсы син безнең тиз генә шулай итеп бер тапкырда җиңелмичә үзенең командаңа бер бал тагын китердең. Димәк, әйдәгез, акбурларны алам сездән. Безнең шаян уеннар белән тулган капчыкны алам һәм дә инде 3нче турга сезнең белән йөгерәм. Киттек, әйдәгез, алга. Кызлар, егетләр, менә сезнең уенның башында аксырыйсым килгән иде, ләкин 3нче турга килеп тә җитәбез. Сез менә ни өчен спортны яратасыз? Чөнки без йөгерергә яратабыз, уйнарга яратабыз. Сез нигә яратасыз? Чөнки спорт Анарысын син тизрәк буласың. Димәк, әле сез яшь, шуңа күрә инде спортны яратасыз. Хәзер әйдәгез әле сайлыйк, безнең хәзер нинди уен булачак икән. Алдагы турда безнең шаян балалар, димәк, хәзер сезнең чират. Нәрсә дип язылган? Шаркабатру. Шар кабарту дип язылган. Аңлашылды. Әйдәгез, сөйләшеп алыгыз, сезнең команданың кем инде безнең шар кабартачак икән. Сез булдыгызмы? Кемне сайладыгыз? Альмираны. Альмираны? Әйе. Ни өчен Альмира әле? Чөнки ул бик кыю һәм ул спорт белән шөгыльләнергә бик ярата. Сезнең сүзләргә ышанам инде, сез үзегезнең шаянлыгыгыз белән, үзегезнең анда Аллаһка ышануыгыз белән хәзер җиңеп тә куярсыз әле. Сездән кем? Рафил. Рафил, нигә Рафил? Чөнки мин тиз йөгерәм, мин бик тә Көчле инде син. ие. Шуңа күрә син булны яхшы. Хәзер сиңа уенның кагыйдәләрен аңлатып китәчәкмен. Сиңа хәзер безнең әлеге кызыл канаттан өскә менергә, алып төшәсең, аннан бер шарны командаңа биреп торасың, йөгереп китәсең өскә, тагын бер менеп төшәсең, аласың. Безнең анда маркер бар, төсле каләм, аны алып төшәсең, төшеп җитәсең, шарны аласың, кабартасың, аны бәйлисең. Бәйләгәннән соң маркерны ачып, анда үзегезнең командагызның исемен язасыз. Язып бетергәннән соң шарны өскә күтәрәсез һәм дә инде мин вакытны туктатам. Кемнең вакыты әзрәк, шуның командасы инде җиңгән дип табылачак. Аңлашылдымы? Әзерме син? Әйе. Әзер булсаң, 3, 2, 1 киттек.
Рашид, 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 Рашид. Болды. Алдайда шарны ал. Қабартайда кел меңа янымарақ. Бәйли білесіңбі? Айда тезірек бейле. Оқтыт шарны. Тезірек, егір сенің уақытың бара. Айда. Міне бейт, шондай көтілмеген хәлләр дә келіп шығарға мүмкін, ләкин инде бұл спорт тұрмышы, әлбәттә, қайбір вақытта инде ярыш вақытынан кемдір йығылырға, имгәнергә мүмкін, шуңа күрә инде сақ булырга керек, ләкин біздің шарыбызға бір ниде булмады. Әйе болды, бәйләдек. Һәм үзеңнең команда исемен яз тизрәк. Шарны өскә күтәргән отма. Болды, вакытны туктаттым. Синең вакытың төп түгел 2 минут. Әфәрин, 1-5-не. Хох, ничек хәлләр? Булдымы? Әйдә, хәзер Альмираның ничек булдырганын карыйбыз. 3, 2, 1 киттек, әйдә. Альмира, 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 Альмира. Кая киттең? Төш асқа, йөгереп, төш асқа. Нишәп кагыйдәләрне бозасың? Тизрәк, йөгереп кенә. Альмира. Әйдә. Тиз генә ул бияләләрне сала. Бас минем яныма. Болды. Булмады. Менә хәзер булды. Вакытны инде ялгыш кына сүндереп талдым. Шуңа күрә инде 1 секундны истәп тә куям. Синең вакытың 1 минутта 27 секунд. Әфәрин, 1-5-не. Димәк, кайсы команда җиңде? Шаян балалар. Гомуми нәтиҗәне без хәзер берничә секундтан ясаячакбыз. Шуңа күрә бездән аерылмагыз. Кайсы команда җиңде икән? Бик тиздән белербез. Менә шулай итеп уймак тапшыру ахырына да якынлашты. Бүгенге тапшыруыбызның бер генә җиңүчесе һәм дә инде бер команда өенә кайфын төшереп, өенә кайтып китәчәк. Кем булыр икән бу? Нишәптер бөтенесе дә кайфсыз басып торалар. Чөнки инде миңа калсалар арыганнар, инде әлбәттә көндәш команданың өенә кайтып китүенә инде алар да моңсуланалар. Ләкин аңа кадәр искә төшереп китик, бүгенге тапшыруда нинди командалар катнашты икән? Татар егетләр. Һәм Шаян балалар. Уенның нәтиҗәсен ясыйк. 2-1 исәбе белән бүгенге уймак тапшыруның җиңүчесе Шаян балалар. Нәкъ шулай, шаян балалар, без сезнең белән әле тагын күрешәчәкбез. Сезнең белән инде сау булашабыз. Ләкин сезнең белән генә түгел, инде безнең караучыларыбыз белән дә киләсе атныга кадәр дип сау булашабыз. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Миңа бик ошады бүген бер-беребез белән уйнарга, катнашырга. Без кәҗә калдык та инде, бәрабәр бик шатмын. Сикердек тә, йөгердек тә, имя бик тә каты ошады. Миңа бик нык ошады баскетбол туры. Чөнки мин анда җиңдем һәм минем командасыз мин җиңелә идем. Ләкин без җиңелдек, без сезнең белән сау булашабыз. Пока-пока.